Җирлек башлыкларының чираттагы утырышы 1 апрельдә Яктыкүл җирлегендә узды. Аның эшендә район башлыгы Разиф Кәримов белән башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев катнашты. Утырыш алдыннан кунаклар үзара салым акчасына төзекләндерелгән авыл зиратына илтүче юлны карады. Монда без үткән елны самообложение акчасына юл салган идек. Халык күптән сорап торды аны. Алдагы объект узган ел файдалануга тапшырылган универсал спорт мәйданчыгы һәм Ленин урамындагы парк булды. Есть место дополнять. Паркка агачлар утыртыгыз, иң мөһиме урын бар. Парк бар, биргә халык йөри ди Разиф Кәримов. Ремегөзле терлекләр үчетү белән шөгыльләнүче Татьяна Әхмәдованың шәхси ярдәмче хуҗалыгы кунакларда кызыксыну уятты. Эш сыердан үземнең пародым белән үземнекеләр менә шулай үстердем. Әле аксарларга да саттым. Пленар утырыш Яктыкүл мәдәният йортында узды. Яктыкүл авыл җирлеге башлыгы Зиннур Мөхтәров узган ел һәм агымдагы елның 1 кварталында башкарган эшләр һәм алдагы бурычлар турында сөйләде. Административ үзәк Яктыкүл авылы, биредә җирлек администрациясе, авыл клубы, мәктәп, ФАП, почта, Сбербанк, көндәлек товарлар кибетләре урнашкан. 1 апрельдән санитар чистарту 2 айлыгы старт алды. Эмиль Галиев авыл халкын беркетелгән мәйданчыкларны чистартуда актив катнашырга чакырды. Установлены единые санитарные дни. 2 айлыкта һәр атнаның ширшәмбе, җомгасы бердәм санитар көннәр итеп билгеләнде. Гомум район өмәсе 24 апрельдә булачак ди Эмиль Галиев. Семинарда шәхси һәм крестьян фермер хуҗалыкларын үстерү өчен каралган программалар, социаль ярдәм чаралары, диспансерлаштыру һәм коронавируска каршы вакцина ясату, җирекләрдә спорт эше, хезмәт базарындагы вазгыять, мәгариф учреждениеләре эшчәнлеге һәм башка мөһим мәсьәләләр буенча сөйләшү булды. Разиф Кәримов семинарга йомгак ясап, җирлек башлыкларына көн тәртибендә каралган барлык сораулар буенча эшне тагын да активлаштырырга чакырды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.